Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Мин Эльвира Хөснетдинова, сезне сәламләргә бик шатмын. Бүген безнең программада аңа быел 70 яшь тулган булыр иде. Шәхесләр сәхифәсендә Рауил Бухараев. Иң әһәмиятле нәрсә ул нәфес һәм нәфестә күңелдә нәрсә туа, нәрсә үсә, шундый кешеләргә ничек тапшырасың? Әкияттә кунакта Башкортстанның Төмәнәк авылында агачсыннар фестивале узды. Что-то родное безгә. Тукай ямсыз хатын дип язгандасың. Без аны бердә ямсыз итеп эшләсә килмәй, мотор итеп эшләсә килә бит. Пермь крае Кечебашап авылы яшәеше. Еге мониторинглар чыккач, дәресләрендә рус теленә күчерделәр, чөнки җавап бирү балаларга татар телендә булмагач авыр. Бөек җиңүдә аның да өлеше зур. Пенза өлкәсе Югары Әләзән авылыннан Хәмзә Дәтнәев. Өлген тет онытылмас. Ике соғыш икесе дә германская да, японская да. Аның шигырьләре татар, рус, инглиз, француз һәм венгр телләренә тәрҗемә ителгән. Будапештта Россия фән һәм мәдәният үзәгендә Рауил Бухараев иҗат шикләре дип аталган әдәби-музыкаль кичәләр уза. Аларда безнең төшерү төркемендә катнашкан иде. Быел Рауил Рәис улы Бухараевка 70 яшь тулган булыр иде. Бүген без шагыйрь, прозаик, драматург, тәрҗемәче, тикшеренүче Рауил Бухараевның иҗатын искә алырбыз. Будапешт чагыштырмача яшь кала, әмма аның үз тарихы бар. Хәзер без шәһәрнең нәкъ үзәгендә, җиңүчеләр мәйданында. Мәйдан 18 гасыр ахырында төзелә. Менә бу стелла башында Будапешт шәһәрен саклаучы фәрештә. Аста 7 вәзир. Алар мажарларны, ягъни венгрларны бу җирләргә Карпат бассейнына алып килгәннәр. Уртада Арпат. Аннан Арпатлар нәселе киткән. Маҗарстанның гаҗәеп бай тарихы һәм ул әллә нинди тарту көче белән үзенә җәлеп итә. Бәлки шуңадыр 1986 елны эш буенча килгән язучы, журналист, шагыйрь Рауил Рәис улы Бухараев монда яшәргә ук кала. 2 ай дигәндә телне өйрәнә, маҗарлар мәдәниятен тәрҗемә итә, хәтта шушы телдә иҗат та итә башлый. 1989 елны бу ил тарихында беренче тапкыр Маҗарстан язучылары берлегенә алына. Аны искә алу кичәсенең нәкъ менә Будапештта узуы бер дә гаҗәп түгел. Милләттәшләребез бөтен дөньяга сибелгән, билгеле инде безне танытучы бөек шәхесләребез. Европа татарлары альянсының 5 еллык чарасында күп кенә шәхесләребез хакында сөйләшү булды, очрашулар булды. Менә шуның берсе Рауил Бухараев хакында. Бүген аның турында искиткеч матур сүзләр җиткерелде, шигырьләре укылды. Бу безнең өчен бик мөһим. Талантлы шигырьләр язучы математик, Мәскәү университетында аспирантура тәмамласа да, киләчәген математикага түгел, шигърияткә багышлый ул. Журналистика, дөнья сәясәте белән кызыксына башлый, татарлар яшәгән илләргә сәфәр чыгып, җаны тарткан юнәлештә иҗат итә башлый. Аннары ул күчмә бакча дигән проект уйлап чыгарып, татар мөхаҗирләре яшәгән илләрне урап чыга. Япония, Австралия, Төркия татарларының язмышын өйрәнә. BBC радиосында озак еллар буе тапшырулар алып бара. Увидеться с Равилем можно. Он в небесах, но он с нами. Через книги, через его поэзию. Прежде всего, его поэтическое слово – это встреча с Равилем. Если вы будете читать с душой, вы обязательно встретите Равиля. Җанымны җибәрче иреккә, бер кая китәргә базмамын. Бу мискин, бу юеш бакчада эшләнгән язмышка язганы. Мондагы бар шәүлә, бар тавыш, бар сукмак, күңелгә береккән. Таныш та, газап та кирәкми. Җанымны җибәрче иреккә. Иң мөһим, иң әһәмиятле нәрсә ул нәфес һәм нәфестә күңелдә нәрсә туа, нәрсә үсә, шундый кешеләргә ничек тапшырасың? 2009 елда Россиядагы иң яхшы шигырь китабы бәйгесендә Рауил Бухараевның «Җанымны иреккә җибәр» җыентыгы җиңеп чыга. Тукай шигырьләрен русчага, инглиз теленә тәрҗемә итеп, Англиядагы дуслары һәм Татарстан Республикасы ярдәме белән дөньяга таныта. Аның тырышлыгы, үҗәтлеге аркасында Колгалинең Кыйса Юсуф әсәре дә инглиз телендә дөнья күрә. 40-тан артык китап авторы, пьесалар һәм документаль фильмнар сценаристы гаҗәеп шәхсебезнең гамәлләре байтак. Мы видим, народ местный приходит, потому что он проживал в Венгрии, его народ знает, любит, ценит, и людям он очень интересен. Очень хорошо, что его кузина приезжает и рассказывает о нем.
но в венгерском языке он нашел родство с татарским языком. Это послужило еще одним импульсом для того, чтобы изучить татарский так, как он считал нужным. Я читаю стихи Равиля, я стараюсь помочь, чтобы это творчество не забывалось. Мы в совершенно чистом, очень сильном контакте с Лидией Григорьевой, вдовой Равиля Бухараева, которая проживает в Лондоне. Россия гражданины Равиль Бухараев чит илдә татар һәм Россия мәдәниятенең илчесе булды. Ул 1951 елда Казанда туа, 2012 елда Лондонда, Туманлы Британияда якты көн белән хушлаша. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Будапешт, Маҗарстан. Девам итәбез. Әкияттә кунакта. Башкортстанның Туймазы районы Төмәнәк авылында беренче тапкыр агач сыннар фестивале узды. Чара авыл янында урнашкан ачык һава астындагы Бабай утары музей комплексында оештырылды. 5 көн дәвамында остазлар татар әкиятләре темасына багышланган сыннар иҗат итте. Фестивальдә 12 төбәктән килгән 19 конкурсант катнашты. Сынчыларның эшләрендә билгеле әкият персонажларының таныш чалымнарын хәбәрчебез Миләүшә Латыпова эзләде. Башкортстанда беренче тапкыр узучы фестивальдә төп тематика татар әкиятләре персонажларын тасвирлау. Чарада катнашкан 19 бәйгеченең күпчелеге бөек Тукай әкиятләренә алынган. Ырымбур өлкәсеннән килгән яшь рәссам студент Вадим Хәсәнов агачтан сын ясауга беренче тапкыр тотынган. Тәҗрибәле сынчылар белән бер рәттән көч сынашкан шоя егет әлеге сәнгатьнең үзенчәлекләренә фестивальнең 3нче көнендә генә төшенә башлаган. Именно мотив Суанасы я выбрал, так как это была, наверное, любимая сказка в детстве, которая меня пугала очень сильно. В детстве я боялся вот этой вот сущности и на всю жизнь запомнил. И вот спустя столько времени решил воплотить. Тәтешле районыннан килгән Марсель Сафин шулай ук Габдулла Тукайның популяр әкиятенә алынган. Суанасы что-то родное безгә. Аны Тукай ямсыз хатын дип язгандасың. Без аны бердә матур итеп ямсыз итеп эшләсә килмәй, матур итеп эшләсә килә бит. Конкурсантларның сыннарын бәяләү төркемендә Башкортстан һәм Татарстан белгечләре эшләде. Бик ачык күңелле эшли торган кешеләр җыйналган монда. Шул аларның дәртләнгән эшләре күренеп тора. Инде хәзер аларның арасында кемнедер алга чыгарып булмый. Бик кыен. Чараның төп оештыручысы, идея авторы, эшкуар, билгеле композитор Фәнир Галимов. Күптән хыялланган уем тормышка ашты. Башлаган чакта куркып кура башлаган ик. Әмма ләкин чынында исә шушынны эшләрдә кешеләр бер фикердә булган кешеләребез бик күп икән. Моны ниһаять шушы кешеләр бөтенесе җыелышып шушындай эш башкардылар. Бабай утары музей комплексын Башкортстан татарларының милли мәдәни үзәге дип әйтергә була. Бирегә төрле төбәкләрдән туристлар килә. Төмәнәклеләр исә фестивальнең сыннары музейның популярлыгын тагын да ныграк арттырыр дигән өметтә кала. Бу әкият экспонатлары инде безгә көтеп алган зур бер бүләк булачак бит инде. Мине бигрәк тә музей өчен килгән кешеләр бит инде бигрәк тә шушы экспонатларына карачак. Бу бит татар халык әкиятләренә багышланган безнең сыннар. Бер темага ясалган эшләр күп булу сәбәпле фестивальдә җиңүчеләрне билгеләү бераз авырлык тудырган. Жюри әгъзалары киңәшкәннән соң һәр урын 2гә бүленгән. В дальнейшем собираюсь участвовать в таких фестивалях. Не только по дереву, и, может, по камню. Может быть, даже в шоке. Я даже не думал, что я какое-то место в общем займу в любом случае. Мне просто нравилось то, что нужно делать, и все.
Тиздән Агачсыннар фестиваленең экспонатлары Бабай утарында үз урынын алачак. Оештыручылар исә 2нче елга узачак бәйгенең темаларын барлый инде. Вариантлар арасында пионерия темасына өстенлек бирелә. Башкортстанның Туймаз районыннан Миләүшә Латыпова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Пермь крае Кечебашап авылы яшәеше. Еге мониторинглар чыккач, дәресләрендә рус теленә күчерделәр, чөнки җавап бирү балаларга татар телендә булмагач авыр. Бөек җиңүдә аның да өлеше зур. Пенза өлкәсе Югары Әләзән авылыннан Хәмзә Дәтнәев. Ölgen çet anlatılmaz. İki sokuş ikisi de Germanskaydı, Yaponskaydı. Узган тапшыруларда без Пермь краеның Кечебашап авылы турында сөйләгән идек. Бүген без авылның бүгенгесе белән таныштырырбыз. Кечебашап зур авыл, мәктәбе, балалар бакчасы, мәчете һәм мәдәни тормышны җанлатып торучы мәдәният йорты эшли. Алар бүгендә үзләренә генә хас моңын, гореф-гадәтләрен саклап яши. Шул вакытта соңгы елларда тискәре күренешләр дә күзәтелә. Авылга башка милләт гаиләләре күчеп утыра башлаган. Бу үз чиратында Кечебашапның милли үзенчәлеген саклауда авырлыклар тудыра. Шуның бер мисалы, бүген мәктәптә татар теле 2 атнага бер тапкыр гына укытыла. Айзат Шаймарданов Кечебашапның хәзерге тормышы турында сөйләр. Кечебашапның үз моңы беркемнекенә дә охшамаган. Татарча, ләкин көе, башкару үзенчәлеге бөтенләй башка. Аерыла инде безнең бераз шаган инде русларныкы белән бергә катнашкан, мариларныкы белән бергә үзгәргән җырлар. Кечебашапның ветераннар хоры гына түгел, инструменталь ансамбль дә эшли. Ә иң мөһиме, бу эшкә яшьләр һәм балалар да җәлеп ителгән. Баянда 60 ел уйныйм уже. Инструменталарда уйныйм, любой инструменталарда. Сара Шаниязова бөтен гомерен музыка укытуга багышлый. Менә аның балалар өчен дә өлкәннәргә дә җыйган җырлар һәм ноталар җыентыгы. Аның коллективында бүген 20дән артык кеше. Кешеләрне чакыру җәлеп итү авырмы? Авыр гына ана быел теге шир дип инде шуңа авырлашты. Алар киләләр барыбер. 76 яшьлек музыка укытучысы әле кул остасы да. Бу бармаклар белән генә шигелә ул. Да крючоклар кирәкми. Булары шәл ансын инде. Булары крючоклар белән инде. Бу элегелектән шулай тегеләме сезнең авылда әллә? Элегелектән шулай минке апам әби шулай өйрәтте инде мине. Киемнәр дә күп. Үсә кызларның выступайттарга киемнәр ансамбльләргә. Әлеге мәдәният йорты өчен мәгънәсендә авылның милли мәдәни үзәге булып тора. Монда берничә бүлмәдән торган музей турында сөйләгән идек. Шулай ук китапханә дә эшли. Безнеке китапханәдә татар шигърияте, матур әдәбиятлары бар, татар халкының тарихи һәм мәдәнияте бар иде. Татар китапларын укыйлармы? Татар китапларны укыйлар, әйбәт укыйлар. Балалар өчен дә китаплары бар, монда яңа спай китапларны. Балалар укыймы соң? Укый. А журналлар, газеталар гел килмидерме? Аңлавымча. Хәзер газетлар, журналлары хәзерге вакытларда килми, но без иске газетларны, иске журналларны бик саклыйбыз инде, кешеләргә тәкъдим итәбез. Язылма мөмкинлегебез юк. Мәдәни тормышыбызда инде шушы мәдәният йортыбызда без телебезне, динебезне тәвәйтергә кирәк инде, йолаларыбызны, традицияләребезне саклап калу турында инде эшләр күп алып барабыз. Һәр чараларны татар телендә уздырабыз. Шулай ук мәдәният йортыбызда безнең кече
яшьтәге балалардан башлап, олы яшьтәге апаларга, абыйларга хәтле оештырылган түгәрәкләр эшләп килә инде. Мәдәният йорты янында ук мәчет, гыйбадәтханәдә намаз гына укымыйлар. Бу мөнәҗәтләр сузу, дәресләр алып бару урынында. Халык шушы әле соңгы эпидемия түбәйтегәлә үткән елның язында хәтле бик яхшы йөриләр. Аннары коронавирус булып, без үзебездә мәчетендә ябарга туры килде. Ябып, әле бу ел язгыда гына мәчетебезне ачтык. Шушы йортыбызны ремонтлар өчен 222 кеше үзенең теләп акчасын бирде авылыбыздан. Шушы акчаларга барысында ремонт ясадык. Бөтен эшләрне шушы акчаларга, садака акчага һәм кешедән җыелган акчаларга. Совет чорында авыл гөрләп үсә. 90-нчы елларда колхозлар җимерелгәч, авылда эшсезлек башлана. Шуңа да яшьләр китә башлый. Дөрес, авылның бүген зур эшмәкәрләре, фермерлары, шәхси хуҗалыклары бар, ләкин шулай да авылда халык кими бара. Соңгы 2010 елда узган Россия халык санын алу мәгълүматларыннан күрә 941 кеше яшәгән. Ике җан исәп арасында авыл 150ләп кешегә кимәгән. Мөгаен соңгы 10 елда тагын да азайгандыр. 180 йорт буш бөтенләй. Элек 1000дән аша халык тора иде. Хәзер ничәдер белмим инде, менә эш юк кешеләргә. Булганында да бер кеше тора, пенсионер инде, я 2 кеше тора, шулай гына бик аз кеше хәзерге вакытта. Шунысын әйтергә кирәк, 1000гә якын кеше яшәгән авылда бүген мәктәп күрше авылның филиалы булып калган. 71 баланы 9 ел укыталар. Шул сәбәпле кайчандыр фәннәрне дә татарча укыткан мәктәптә бүген татар теле дәресе 2 атнага 1 тапкыр гына керә. Вакытында бит башка дәреслекләр дә татарча булды. Менә беренче сәбәп мониторинглар чыккач, дәреслекләрне рус теленә күчерделәр, чөнки җавап бирү балаларга татар телендә булмагач авыр. Шуның өчен менә һәм тагын да икенче сәбәп авылга рус гаиләләре күп килде инде һәм катнаш гаиләләр күп. Дәрестә менә класста рус балалары күп инде. Күп вакытта алар белән эшләү бик кыенга туры килә инде. Татар балалары татарча беләме? Татарча беләләр, ләкин күп вакытта русча аралашалар инде, иптәшләре руслар булгач. Монда уйланырлык әйберләр шактый. Шунысы сөендерә, балалар бакчасы бүген балалар тавышыннан шаугыр килеп тора. Бүре беле аю килеп чыкса, нәрсә эшлисез? Әйтегез исә киттек җиләк җыярга. Ай балалар, аю уйган, Нәрсә белән уйныйсың? Тирендеп уйныйсың, суда белән уйныйм. Савыт савалар белән. Әйберләр пешерергә яратасыңмы? Без бәхетле балалар, без кайгынан белмәбез, әхләлмәсен, күңеллесен. Безнең тудан илебез. Кеше башап халкы, тырыш халык, үз тормышын корырга һәм асылын саклап калырга омтыла. Бу хакта без авылның эшмәкәре Әлмир Мәрданшин белән киләсе тапшыруда фикер алышырбыз. Кеше башапны тагын берләштергән әйбер ул Яңа гасыр каналы. Күпчелек халык безнең каналны карый, хәтта аңа багышлап шигырь дә язганнар. Яңа гасыр каналы ул Казанны якынайтты. Бөтен татар тормышында зур бәйләнеш булдырды. Ничек итеп сөенмәссең, ничек шатланмассың да. Әгәр синең йорт җиреңдә татар моңы сузылса. Татарлар тапшыруы күңелне ул бик тарта. Үзебезнең тормышның үзәгендә издертә. Шаян бәләкәчләр өчен күчтәнәч тә бар әле. Алар аны аңлап карый, сөйгән ана телендә. Җырлык әле тапшыруын бигрәк көтеп алабыз. Халык көе бигрәк якын күңелләргә диябез. Яңа гасыр каналын карап, тагын да бер сөенәбез. Татарлар тормышыннан яңалыклар беләбез. Айза Шаймарданов, Татарлар, Пермь крае.
Бөек Ватан сугышы елларын онытырлык түгел. Хәзер инде ул афәтле елларның шаһитләре, илебезне дошманнардан саклаган кыз улларыбыз калмады диярлек. Сәяхәтләребез вакытында ветераннарны очратсак, алар белән күрешеп, хәлләрен белешеп чыгарга тырышабыз. Һәм әлбәттә, әлеге батырларыбыз турында сезгә дә сөйлибез, хөрмәтле тамашачылар. Пенза өлкәсенең Югары Әләзән авылында 98 яшьлек ветеран Хәмзә Дәтнәев белән таныштык. Ул Советлар армиясе рәтләренә 1942 елда чакыру ала. Югары Әләзән авылында без төзек, матур, зур авыл. Биредә 3200 кеше яши. Әнә шундый рәхәт тормыш өчен көрәшкән ата-бабаларыбыз әлбәттә хөрмәткә лаек. Авыл үзәгендә Бөек Ватан сугышы ветераннарына һәйкәл тора. Югары Әләзәннән фронтка 400-дән артык кеше киткән. Бары 220-се генә әйләнеп кайту бәхетенә ирешә. Шулар арасында Хәмзә Дәтнәев. 42 елны призывать ителәр. Мен как алган демнедә резерв шикелле 16 марта Монголияга безне иттеләр. Армия калдылар. Призвали уже законно. Я служил совместно монгольско-советскими войсками. Хәмзә Дәтнәев Байкал аръягы хәрби округына эләгә. Монголия һәм Совет гаскәрендә хезмәт итә. Монгол халык республикасын японнардан саклыйлар. Ул вакытларны онытырлык түгел ди. 1945 елгы җиңү көнендә Кытайда каршылаган ул. Сугыш Берлинны алу белән генә төгәлләнми. СССР шигенә Япония ягыннан турыдан-туры куркыныч яный. Сталин, Рузвельт, Черчилль катнашында Ялтада узган конференцияда Япониягә каршы сугыш башларга дигән фикергә киләләр. Бу икенче бөтен дөнья сугышының соңгы зур кампаниясе була. 9 августдан башлап 2 сентябрьгә кадәр генә дәвам итсә дә, ил дөнья күләмендәге нәтиҗәләре игътибарга лаек. Бу җиңүне Хәмзә Дәтнәев Япониядә каршылый. Өлкән сержант сугышның алгы сафларында була. Яралана. Ölgen çet unutulmaz. İki soğuş ikisi de Germanskaydı, Yaponskaydı. Хәмзә Дәтнәев сугыш турында бик ачылып сөйләргә яратмый. Көнбатыш һәм көнчыгыш фронтларда көрәшкән ул. Моның өчен 2-нче дәрәҗәдәге Ватан сугышы ордены һәм төрле медальләр белән дә бүләкләнгән. Өенә бары тик 1947 елда гына әйләнеп кайта. Сугыштан соңгы авыр елларда да ватанына намус белән хезмәт итә ул. Туган авылындагы Алга колхозында 46 ел эшли. Башта ферма мөдире, аннан тракторчы, комбайнчы була. Урып-җыю эшләрендә һәр вакыт алгы сафларда. Авылның һәм өлкәнең депутаты булып та тора. Тик иң зур уңышы дип гаиләсен саный. 20 внук. 26 правнук. Вот байлык минеке. Хатыны белән фронттан кайткач ук 1947 елда өйләнешеп 53 ел торып калалар. Балалары хәзер төрле якларга таралган. Алар айруча киленнәре Динәгә рәхмәтле. Сугыш яралары үзләрен көннән-көн ныграк сиздерә. Яше дә олы ветеранны килене сабый баласыман карый. Ул минем маланнарымны асрады. 2 малаем монда бите. Малайларымны асрады. Янында йоклатты үзләрен. Шундый эланнарны ярата иде ул. И хәзер дә ул ах итә үзләре өчен. Бинди эланнарны яратып тора. И без аны белән торабыз уже 33 ел. Ул миңа килен дип ян йөзә примерно. Ул беркайчан да миңа ачуланмый да, сөйләми дә, шундый просто яхшы отношение белән торды үзе белән. И мин дә хәзер аны бик жәлләйм, бик ухаживать итәм үзен. Чын эч фикерләп, атырсында грудной яланны бакан кебек бакам. Яшьләргә, картларга, һәммәсенә. Тынычлык анардан яхшы юк. Сугыш афәтләрен күрергә язмасын. Хәмзә Дәтнәевнең теләкләре шундый. Без үз чиратыбызда ветераннарны онытмаска, аларны хөрмәтләргә тиешбез. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Югары Әләзән авылы, Пенза өлкәсе.
Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Сез үзегезнең яңалыкларыгыз, хәбәрләрегез булса, безгә юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Татарлар редакциясе сезнең белән һәр вакыт элемтәдә. Безнең белән булыгыз. Исәнлектә күрешик.